Туғаньяк агрофирмасының Язгы Кырышлары мәйданы 12266 гектар тәшкил итә. Шуннан 6500 гектары Мөслим районында. Агрофирма хезмәтчәннәре быел 1230 гектарда рапс, 300 гектарда көнбагыш үстерәчәк. Бүгенге көндә Туғаньяк агрофирмасында 1800 тонна чәчүлек орлыгы тупланган. Яңа культуралардан соя культурасы кертелә. Бүгенгесе көндә инде менә бүген кайта семенәләр безнең аларның 200 гектар майданда булачак бу Мөслим җирлегендә агрофирма буенча инде полностью бөтен 200 гектар шунда була. Техник культуралар семенәләре бөтенесе кайтып бетте. 100% бу рапслар, көнбагышлар бөтенесе дә чит ил семенәләре бөтенесе дә кайтып бетте бүгенгесе көндә складларда. Агрофирма дым каплатуны төгәлләде. Бу агрошара 12666 гектар мәйданда үткәрелде. Дым каплатуда 16 агрегат, шул исәптән өр-яңа 2 ксерион тракторы һәм 3 БКС 261 тагылма агрегат эшләгән. Механизаторларга инде без бу ел узган елга караганда 20%-ка артыграк итеп түлибез. Һәрберсенә инде үш төрләре булып бирелгән, беркетелгән техникаларны җаваплы карау, эшне үтәүне сыйфатлы итеп үтәү аларга бурыч итеп куелган. Шуңа карап инде соңгы түләү булачак. Моны һәр җитәкчелектән алып бөтенсе дә белеп тора. Туғаньяк агрофирмасы быел районда беренче ярдәм булып 860 гектар мәйданда кар тоткан иде. Механизаторлар дым каплатуга чыккач, бу чараның ел уңышы өчен мөһим булуына тагын бер кат инанды. Эшем бүген ашый. Көнетене басуда табигатьтә саф һавада дисәк тә була. Нәтиҗә минем гомер буе алтында механизатор эшләгән. Карларда күп яуды. Һава торышы да бик оңай. Алла бирсә, бик яхшы булыр дип көтеп калабыз. Агрофирма басу кырларында бу сезонда 68 игенче хезмәт куячак. Язгы кырышлары вакытында механизаторларына көнгә 3 мәртәбә ашату оештырылган. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.